Алтын Казан мюзикл минем өчен ул безнең яраткан калабызга, безнең яраткан шәһәребезгә мәдхия. Мин үзем Казанда тумасам да, кайчандыр монда килгәч, шундый хыял бар иде, әйтәм, бу шәһәр турында берәр спектакль язсам, бик яхшы булыр иде. Бу спектакль үзгәреш фестивале кысаларында гына түгел, аның дәвамында булуын дип беләм мин. Һәм менә бу елда да берничә спектакль булачак. Дәвамы инде күз күрер, ул бит тамашачыдан да тора, ул ничек узыр барысы да, ничек ул кызык булыр. Һәм мин әлбәттә зур өметләр баглыйм репертуарда булсын дип. Битимер, менә минем образ, анда шундый сүзләр әйтә. Яманны онытып булмый, ләкин була кичереп. Үчләшеп яшәгән кеше үзеннән үзе шири. Йөрәкләрдән яхшылыкка. Дөньяда иң зур тылсым, дөньяда иң зур тылсым, дөньяда иң зур тылсым. Яманны шуннан да онытып булмый, ләкин кичереп була. Монда кичерү турында һәрбер әйберне кичереп була. Һәм миңа калса менә бу спектакльдә яшерен серләрнең берсе менә шушыдыр дип уйлыйм. Бер ай көн-төне репетициялар безнең булды. Әмма дә ләкин бүген безнең өчен бик зур вакыйга, чөнки бүген тарихи вакыйга. Без бергә композитор белән, Ринат Харис белән, режиссер, бөтен зур команда белән бик зур эш эшлибез. Тамашачыга беренче татар мюзиклын тәкъдим итәбез.